Кокон туты фикер алышу мәдәни мәйданчык кышкы очрашуларын башлап җибәрде. Җылы мөнәсәбәттә узган кичәгә килүчеләр шәхси җыентыклары сакланучы намазлыклар, аларның тарихы белән танышты. Дини атрибутика нинди серләр саклый икән, бу турыда безгә дә белү бик кызыклы булды. Кышкы салкынны эретердә җылы мөхит биредә хөкем сөрә, башкача мөмкин дә түгел. Кокон туты проекты җитәкчесе Рәмзия ханым Кашапова һәр кунакны елмаю белән иң кадерле кешедәй каршы ала. Мәдәни очрашуның бүгенге юнәлешенең берсе дини атрибутика караган намазлык. Кызны кияүгә биргәндә әлбәттә намазлык белән биргәннәр. Аның үзенең намазлыгы булган. Менә безнең татарларда дип әйтү. Әбидән калган, бабайдан калган намазлыклар инде бик кадерле булган. Аларны күбрәк яки улы малайга килен белән, яки төпчекләргә калдырган булалар. Кем якынрак инде? Әби белән бабайга кем якынрак булса, менә шулай итеп калдырып мирас булган һәм инде менә белән мин бер-ике гаиләне име, ул гаиләдә әбиләрдән сакланган 120 еллык намазлык бар. Менә бу намазлыкка 120 ел. Искиткеч бит, ничек кадерләп, нәселдән нәселгә кыйммәтле ядкәр итеп тапшырылган ул. Чигү үрнәкләре аша әбиләребез Ходай Тәгаләдән бәхетле, мул тормыш сорап, яшерен хыялларын, хозурларын төсле җипләргә салып, тукмаларга бизәкләр төшергән. Кул, күңел җылысын саклаган намазлыклар кызганыч санаулыгына калган. Совет чоры, бүгенге көнгә туры килгән махсус тегү машиналарында чигелгән намазлык булсынмы, барысы да тарихыбыз. Республикабызның гамәли сәнгать осталары, эшмәкәрләр белән берлектә милләтебезнең казанышларын үзенчәлекле проектларга берләштереп, татарлыгыбызны саклап калуына түгел, киңрәк танытып була дип ышана. Татар халкының элек-электән аш-суга оста булуын истә тотып, кош итеннән әзерләнгән тәмле ризыкны милли бизәкләр белән сугарылган ислам төсләренә туры китереп бизәлгән тәлинкәләр белән тулыландырып, үзенчәлекле бүләкләр әзерләп була икән бит. Производим это мясо по старинному рецепту. Я, конечно, Кулланучыларга борынгы әби-бабаларыбыздан калган милли усуллар белән әзерләнгән хәләл азык-төлек тәкъдим итәбез. Җитештерү технологиясын сер итеп саклыйбыз. Республикабызның сәнгать осталары эшләре белән безнең тәмле ризыкны тәкъдим итү үзебез өчен дә кызыклы эксперимент булды. Рухи ризыкка әйләнеп кайтыйк әле. Аллаһка һәркемнең кабатланмас үзенә генә билгеле бер юлы була. Татарстанның һәм Үзбәкстанның халык рәссамы Шыңгыз Ахмаров укучысы Озат Хабибуллин бүгенге көндә үзе дә 70-тән артык монументаль эш авторы. Кичәдә рәссам дингә булган үзенең фәлсәфи карашлары белән уртаклашты. Аллаһ йортына юл исемле рәсемдә әле буяулар да кибеп өлгермәгән. Шулай булса да, Азат әфәнде аны кичәгә алып килергә ашыккан. Я родился, так вот получилось, в самом мистическом, самом... Мин Үзбәкстанның халык иҗаты үзәкләренең берсе булган Гиждуван шәһәрендә туып үстем. Бу дөньяның иң серле урыннарының берсе дип саныйм. Биредә ислам динендә тирән эз калдырган Абдул Халик Гиждувани туган. Шуңададыр динебезгә карата олы хөрмәт канга сеңгән. Татарстанның сәнгать осталары алдында зур бурыч тора. Тупланган милли мирасыбызны саклап калып, замана таләпләренә туры китереп, киләчәк буыннарга тапшыру. Кокон туты иҗатчылары яңа проектлар булдырып, уңышларына сөенеп, ялгышлары булса хаталар өстендә эшләп, шулай алга атлый.